мәчетне чынлап торып тамчылардан җыелган күл дияргә мөмкин. Чөнки эшне башлаганда аны төзүчеләрнең кулында нибары 560 сум гына акча була. Әссәламу алейкум. Бүген сүзебез Казан шәһәренең әнә шундый үзенчәлекле ислам мәчете турында булыр. Коръәни Кәримдә кем Аллаһка эшен тапшырса, ул аңа ярдәмче буларак җитә. Дөреслектә, Аллаһ үзе теләгән нәрсәне тормышка ашыра диелгән. Бу гыйбадәтханәне төзүчеләр дә Аллаһка тәвәккәл кылучылардан булган күрәсең. Ислам мәчете Казан шәһәренең Дәрвишләр бистәсендә урнашкан. Хәзерге вакытта ул Вяземская урамы 28-нче йорт адресы белән билгеләнә. Гыйбадәтханә 1994 елда архитектор Билалов проекты буенча төзелгән. Мәчетнең бинасы бер катлы, цоколь каты да бар. Ул Н хәрефе рәвешендә салынган. 2 заллы, манарасы түбәдә урнаштырылган мәчет тибына керә. Көньяк өлешендә гыйбадәт залы урнашкан. Ул вестибюль белән икенче тарак бер зал аша тоташа. Вестибюль исә бинаның төньяк өлешен били. Ярым подвал катында уку бүлмәләре, тәһарәтханәләр урнашкан. Түбә уртасында 4 кырлы, 2 буынлы түбән нигезле манара куелган. Тарак икенче буыны тирәли 8 кырлы балконы ясалган. Яхшы яктыртылган, җәелеп салынган мәчет бинасы тоташ манарасы белән контрастка керә. Ушбу гыйбадәтханә бүлмәләренең урнашу тәртибе киң таралган мәчетләр сафында тора. Халык сөйләвенчә, заманында Дәрвишләр бистәсендә әле мәчет булмаганда, монда яшәгән бабайлар җәмәгать намазына дип Казанның үзәгендә урнашкан Мәрҗани мәчетенә үк барып йөргәннәр. Әмма 15 чакрым ара аз түгел, бистәнең үзенә мәчет кирәклеге бәхәссез була. 1989 елның көзе, җомга көннәрнең берсендә Мәрҗанидән кайткач, картлар бистәдә мәчет торгызу эше турында киңәшә. Араларыннан Бикмуллин Габдулла бабай бу эшне Ганиев Габдулла абыйга тапшырырга тәкъдим итә. Чөнки Ганиев Габдулла абый моңарчы да мөселманнарның ихтыяҗларын кайгырткан. Ул зират өчен җир алып, аны рәшәткә белән әйләндергән, кабер казу, мәет күмү коралларын кую өчен зиратта махсус келәт салдырган булган. Шулай итеп килешенәләрдә барлы-юклы акчаларын җыеп, Дәрвишләр бистәсенең иң күркәм бинасын Ислам мәчетен салырга тәвәккәллиләр. Документлар әзерләү башлана. Эш ул чорда гадәт буенча җиңел генә бармы, әлбәттә. Озак кына йөргәннән соң ахыр чиктә 12 меңнән артык кешенең имзасын җыеп Мәскәүгә тапшыралар. Рәсәй министрлар советы каршындагы дин эшләре бүлеге барлык кәгазьләрне тикшергәч, мәчет төзүгә рөхсәтне бирә. Мәчет төзеләсе урынны билгеләүе тагын да кыенрак була. Җир мәшәкатьләре берничә елга сузыла. Шулай да Аллаһның рәхмәте белән очына чыгалар. Аксакаллар архитектор табып, аңа проект эшләүне тапшыралар, ә үзләре подвал өчен траншеялар казый башлыйлар. Акча мәсьәләсен хәл итү өчен үзебез белгән барлык завод, фабрикаларны, оешмаларны әйләнеп чыктык. Һәр берсе мөмкинлеге булганча үз өлешен кертте. Эшне башлаганда безнең бары тик 560 сум гына акчабыз бар иде. Шулай да тәвәккәлләп тотындык, дип истәлекләрен язып калдырган мәчетнең хисапчысы Зәйтүнә апа Гафурова. Бүгенге көндә Зәйтүнә апа инде мәрхүм. Ул бар гомерен шушы мәчетне төзетү эшенә багышлаган. Аллаһ Тәгалә аңардан разы булса иде. Төзелеш барган чорда Ганиев Габдулла абый халыкны берләштерү максаты белән гаит намазларын укырга дип спорт залын сорап ала. Бәйрәм намазларын уздырырга ул вакытта баш казый Габделхак хәзрәт Саматов берничә кеше белән үзе килә. Габдулла абый аңа хезмәте өчен бераз садака бирергә ниятли, ләкин Габделхак хәзрәт монда сезгә үзегезгә дә җитми әле дип бер тиен дә алмыйча дога кылып чыгып китә. Гомумән мәчет салуга үз өлешен 17 оешма кертә. Мондагы мәхәллә бигрәк тә төзелеш компаниясе җитәкчесе Мәгърифәтуллин Нәзгать Мөгаллим улын аерым җылылык белән искә ала. Финанслар җитмәү сәбәпле Нәзгать Мөгаллим улының оешмасы күпчелек эшне бушлай башкара. Ул техника табу, проект әзерләүне дә үз өстенә ала. Мәчет төзелеп бетте дигәч тә әле тагын бик күп ярдәм күрсәтә. Ишек алдында кызыл кирпечтән сарай салдыра, мәчетнең мөнбәрен ясата, мәчеткә кирәкле җиһазлар, сыйфатлы буяулар алып кайта.
Шул рәвешле 1993 елның 21 май көнендә биредә беренче ураза гаете уза, бәйрәм намазы укыла. Ә 1994 елның 19 августында Рабигель әүвәл айының 12-се була ул. Рәсүлебез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең туган көнендә мәчет ачыла. Тантанада Госман хәзрәт Исхакый, Вәлиулла хәзрәт Якуповлар да катнаша. Мәчетнең беренче имамы итеп ул елларда 70-тән узган Олпат аксакал Габделгани хәзрәт Шәмсетдинов билгеләнә. Мәчеткә Ислам дигән исем бирелә. Бер мәчет тарихы тапшыруы бүген сезне Казанның Дәрвишләр бистәсендә урнашкан Ислам мәчете белән таныштырды. Киләсе чыгарылыш безне иншалла тагын бер мәчеткә илтәр. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.